Аюши деп мен иманым камил, дұрыстан да ихлас көңілмен ышанам. Һәм бұл ішігізде бүтін яқлап сізге болушырға әзірмін. Мектепке Каюм Насыри исімі нешік берілмесін? Ол шушы урамларда үскен. Ол шушы Қазанымызда, Татарстанымызда яшәүче балаларны, әтиәниләрне иҗатка үндәгән, мәгарифкә үндәгән. Шушында гына янәшәдә безнең Каюм Насыриның музей комплексы. Монда мәктәбе, урамнары янәшәдә, конференциялар ачабыз. Каюм Насыри исемендәге премияларыбыз бар. Никадәр без бу иҗатлыгын алга таба дәвам итми, бу безнең бөек кешебез алдында, безнең әле аңлаудан бурычыбыз моның белән тәмамланмый. Ул башлана гына. Никадәр күп эшләсәк, аның безнең балаларыбызны тәрбияләүгә керткән өлеше тагын да артыр һәм балаларны укытуда безнең тәрбия өлеше укытуыбызның тагын да көчәйер. Шуңа күрә без башлаган эшләребезне һәрберебез тырышып алып барыйк. Бүгенге конференция әйтелгән безнең шушы проектның беренче этабы. Музей янәшә, мәктәп янәшә. Музейно-образовательный комплекс Каюма Насыри. Звучит? Звучит. Я думаю, содержательно оснащать вот эту идею можно десятилетиями, столетиями. Это наша обязанность. Это наша обязанность, чтобы мы увековечили память, что мы каждый вносили посильную помощь. Тем более в рамках реализации обновленных федеральных государственных стандартов, в рамках реализации развития функциональной грамотности обучающихся. Все, что сегодня показал Роберт Миасарович, все, какие проекты реализуются в этом учреждении, все работает на единую цель, на единую идею. Я думаю, что продолжение этих проектов будет успешным. Я в этом уверена. И я хотела просто единственный абзац прочитать из нашего документа общего. Безнең татарлар стратегия действия. Шушынан бер абзацның барын өчен укып китим әле. Искать новые рубежи национального – задача каждого из нас. Наша культура всегда отличалась внутренним разнообразием и потому оказалась столь устойчива в периоды различных трансформаций. Нас объединяет тяга к великим свершениям и уверенность в собственных силах. Үз көчегезгә һәрвакыт ышанығыз. Сез безнең ышанычлы таянычыбыз. Без язган планнар, проектлар, урыннарда шушы тырыш эш алып барылганда гына тормышка, гамәлгә ашырылырга мөмкин. Бергә булып. Ихлас рәхмәтемне министрлык исеменнән, Мәгариф һәм фән министрлыгы исеменнән, шәхсән Илсур Гараевичның үзе исеменнән барыгызга да җиткезәм. Уңышлы булсын эшнең башы.